Исәнмесез эфирда пәнжи шәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. 174 кеше медицина учрежденияларына толпан тешләүгә зорланып мөрәҗәгать иткән. Үзеңне һәм балаңны толпаннардан ничек саклап калырга? Ак халатлы фәрештәләргә күкрәк билгеләре, мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Чаллыда медицина хезмәткәрләре көне узды. 174 кеше шәһәр медицина учрежденияларына толпан тешләүгә зорланып мөрәҗәгать иткән. Роспотребнадзор белгечләре сүзләренә караганда, толпаннар нигездә урман зонасында, болыннарда һәм бакча кишәрлекләрендә һөҗүм иткән. Табиблар кисәтә, толпаннар куркыныч йогышлы авыруларны тарата. Алар арасында толпан энцефалиты һәм боррелиоз. Кечкенә пациентлар КБМУ травмпунктына күп мөрәҗәгать итәме? Үзеңне һәм үз балаңны толпаннардан ничек саклап калырга? Бу хакта хәбәрчебез дәвам итә. Толпан тешләүнең беренче очрагы 5 апрельдә теркәлгән дип искә ала Кама балалар медицина үзәге травмпункты мөдире бүгенге көнгә 127 бала мөрәҗәгать иткән. Бу узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 2 тапкырга диярлек кимрәк. Шул ук вакытта 8 толпан боррелиоз таратучы булып чыккан. Кечкенә пациентларның күбесе толпан һөҗүменә шәһәрдән читтә дучар булган. Удаляется клещ, пинцетом можно удалить, ниточкой отцепить основание и аккуратно качательными движениями, без резких рывков, качательное движение или вращением аккуратненько его вытаскивать. Толпаны тәннән алгач тикшерүгә тапшыру яхшырак, кан суыручыны ул кипмәсен өчен дымлы мамык яки чүпрәк салынган банкага салырга кирәк. Если пациент обратился с клещом, то клещ удаляется, также помещается в специальную емкость и потом направляется на исследование. Ну и на этом у нас заканчивается помощь. Дальше пациент обращается в поликлинику для дальнейшего наблюдения, лечения, все происходит там. Толпан кодалганы ачыклангач һәм ул тәннән алынгач 72 сәгать эчендә медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итү яхшы. Табигатьтә толпаннан саклауның төп чарасы дөрес кием, репеллентлар һәм даими тәнне карап тикшерү туры дишалылар. Одежду одевать такую закрытую, носочки заправлять, штанины. И, конечно, после прогулок отряхивать все это, себя просматривать, тело свое. Одевая плотную одежду, обувь нормальная. Ну, все, собственно говоря. Больше достаточно этого. В принципе, по лесу мы не ходим. В лес на дачу ездим, да, защищаемся, брызгаемся средствами. Никак не защищаем. У нас в деревне, где домик стоит, у нас все скошено там. И из-за этого нету клещей. А так, где вот муж работает, у них там опрыскивают на территории, весь это прибрежный. Вот все. А так все нормально, не попадали давно уже на клещей. Урманга балык тотарга җиләк җимеш һәм гөмбә җыярга барырга җыенганда билгеле бер кагыйдәләрне үтәргә кирәк ди Роспотребнадзор белгечләре дә. Наденьте брюки, заправив их в носки, рубашку заправьте в брюки, воротник и рукава у запястья должны плотно прилегать к телу. Головной убор для женщины – это косынка, для мужчин – фуражка или берет. Рекомендуется смазать открытые части тела, края одежды, рукава, воротник отпугивающими комаров и клещей веществами в виде жидкости или пасты. Урманда тапталган сугмаклар буйлап йөрүгә, биек үләннәрдән һәм куаклардан качарга киңәш ителә. Үзеңне һәм балаларыңны урманда һәм аннан кайтканнан соң карау аеруча мөһим. Шулай ук урманда җыелган чәчәкләрне, үләннәрне, гөмбәләрне җентекләп тикшерергә. Аларда еш кына толпаннар табарга була, аннары алар кешегә ябыша. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Татарстанда йыланнар чыгу очраклары орта, бу кешеләрнең җәйге чорда күпләп табигатькә чыгуы, җиләк сезоны һәм бакча эшләре вакыты белән бәйле. Безнең республика шартларында кешеләр өчен ике төрле йылан, гади һәм дала кара йыланы куркыныч тудыра. Исегезгә төшерәбез, йылан чыгуның беренче очрагы бу елның маенда Минзәлә районында була. Табиблар иң беренче эш итеп йылан тешләгән урынны чиста су белән юарга яки бактерияларга каршы салфетка белән эшкәртергә тәкъдим итә. Моннан тыш сыйыклык эчәргә чакыра. Чөнки шиш үсә бара һәм кан басымы төшәргә мөмкин. Бу инде кешенең тормышына куркыныч яный дигән сүз. Тиз арада медицина пунктына мөрәҗәгать итәргә кирәк.
Туганнарга әйләнделәр сүз волонтерлар һәм махсус хәрби операцияда катнашучылар турында барам. Активистлар сугышчыларга ярдәм күрсәтүләрен дәвам итәләр. Алар өчен иң яхшы әйберләр әзерләнә. Үзебезнекеләр өчен тегәбез инициатив төркеме аларны балаклавалар, корама юрганнар, мендәрләр, хәзер әйберләр сала торган капчыклар белән тәэмин итүне дәвам итә. На старых машинках шьем, на таких раньше шили. Гөлзә Максимова көнне 50 пар стиль киттегәргә мөмкин. Алар нигездә буш тартмалар, аларда булган фольга җылыны саклау сәләтенә ия дип санала. Вот это зимний вариант, значит, войлок, а летний вариант, значит, вот делаем мы этот драп. Остатки драпа люди приносят и тоже вот прошиваем, обрезаем. Яшь активист Амир Гадельшин берничә ел дәвамында волонтерларга ярдәм итә. Хәзер аның каникуллары, ләкин ул әнисенә гуманитар ярдәм формалаштырырга һәм җыярга ярдәм итәргә карар кылган. Я часто помогаю маме в волонтерстве. Обычно я фасую чай и компот дома. Но сейчас я приехал к маме в штаб помогать упаковывать косынки для наших бойцов. Косынки нужны для перевязки и поддержания конечностей раненым. Ателье обычно отдают нам остатки кроя ткани. Мы их здесь приспосабливаем для своих изделий. Вот, допустим, такие шьются майки и вот такие шорты. Все это сшито нашими пчелками-швеюшками. Алар шулай ук капчыклар да, одеялар да тегәләр. Ну, шьем одеяло из лоскутов. То, что у нас это есть, остается, что помогаем, что мы покупаем. И, в общем-то, стараемся сделать и красивое, интересное и теплое одеяло. Здесь несколько технологических операций, и они, более удобные, с карманами, внутри, снаружи, с такими лямками, которые могут формироваться по длине. Цехта һәр вакыт кием салым, китаплар, кайнатмалар һәм тузланган әйберләр салынган тартмалар бар. Шуңа күрә волонтерлар теләсә кайсы вакытта ялда булган хәрби хезмәткәрләргә посылкалар бирә ала. Яки гуманитар ярдәм белән йөк илтүче активистларга тапшырырга була. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Энергетик мәдәният сарайында медицина хезмәткәрләре көненә багышланган тантаналы чара узды. Ак халатлы фәрештәләргә күкрәк билгеләре, мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Алар каршында шулай ук Татарстан Республикасының от казанган артистлары, балалар коллективлары, Алексей Краснов исемендәге ветераннар халык хоры һәм башкалар чыгыш ясады. Чарада минем хезмәттәшем дә булды. Залда бер генә буш урын да юк. Бәйрәмгә табиблар, фельдшерлар, шәфкать туташлары, лаборантлар һәм башкалар килгән. От души всех поздравляю наших коллег с Днем медицинского работника. Всем здоровья, успехов, семейного благополучия и творческого успеха, и дальнейшей работы. Также больших успехов. За заслуги в деле охраны здоровья детского населения почетной грамотой мэра города награждена Салимуллина Роза Ханифовна. Медицина хезмәткәрләре бу көнне якынлашып килүче һөнәри бәйрәмнәре белән котлау сүзләрен кабул итеп кенә калмадылар, бүләкләргә дә лаек булдылар. Мисал өчен 5-нче шәһәр хастаханәсенең хирургия бүлеге өлкән шәфкать туташына сәламәтлек саклау отличнигы күкрәк билгесе тапшырылды. Во-первых, у меня были свои наставники хорошие. Теперь я уже подготавливаю тоже молодежь, стараюсь. У меня один десяток уже поколений уже выросли среди моих, можно сказать, и глазах, руках, которых я обучаю и стараюсь что-то им привить, умные, хорошие, и полюбить именно нашу хирургию. Мне это очень нравится. Полюбила вот с детства. Бәйрәм вакытында иң яхшы табиб һәм иң яхшы урта медицина хезмәткәре һөнәри осталык шәһәр конкурсына йомгак ясалды. Һәр җиңүченең үз номинациясе. Это номинация «Лучший фельдшер». Надо было сделать работу большую. И эта работа оценивалась уже экспертами, профессиональными экспертами. Честно, ни о чем не думала, просто сделала так, как надо все это сделать. И это не моя, не первая победа в этом году. Победа в номинации «Верность профессии», в которой я работаю в городе Набережные Челны 51 год. Я благодарна судьбе, что после окончания Саратовского медицинского института судьба меня привела на КамАЗ, молодой, растущий город. Стаж у меня 25 лет, врачом-педиатром я стала благодаря своей маме. У меня мама тоже врач-педиатр. Все детство у меня прошло в медицинской сфере. Я с детства читала литературу медицинскую, смотрела их книжки. Меня это очень все интересовало, и самостоятельно вот я поступила в медицинский класс, потом закончила Казанский медицинский университет.
И моя работа так началась. Медицина хезмәткәрләре хезмәттәшләре өчен видеоролик әзерләгәннәр. Анда медицина һәм үз һөнәрләре турында төрле телләрдә сөйләгәннәр. Бәйрәмнең финал аккорды булып Шолом медицина учреждениеләренең баш табиблары башкарган җыр булды. Алия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тахир Бекметов, Яңалыклар. Біз сізге жеткіресі соңғы мәгълүматы біз еді. Мен Роза Хабибуллина сіздің білән сау болашам, исән сау болағыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 15 по 20 июня. ТЦ Грин. Центральный вход. Остановка Глобус. Хочешь новый iPhone или технику Apple по выгодной цене? В iStudio скидки до 25%. Акция до конца июня. И это еще не все. Стартовала iPhone-мания. Розыгрыш 100 айфонов. И при любой покупке ты получаешь гарантированный приз. iStudio. Торговый квартал и Sunrise City. Первый этаж.